бүгенге балалар, безнең оныкларыбыз, әгәр дә шушы татар телен сөйләшүне, аның татар телендә аралашуны, татар телендә язышуны киләчәктә дә дәвам итсәләр, әлбәттә ул бик зур әйбер булыр иде безнең татар милләте, татар халкы өчен. Бүген шушы диктантның язарга килергә теләгем, үземне үзем санап карыйсым килде. Ни өчен дигәндә бит инде хәзер мәктәп тәмамлаганга да 40 елдан бик шактый вакыт узып, артык шактый вакыт узып киткән. Ни дисәң дә бүгенге көндә без бит әле барыбер татар мәктәбен тәмамлаган булсак та, безнең мөхит, яшәү мөхите күбрәк урыслар арасында һәм без күбрәк аралашабыз урысча да инде, укулар безнең урысча, китапларны без укыйбыз урысча, бар теге шелтәрләр аша да урысча язышабыз. Шуңа күрә мин үземә карата шикләнеп калдым, туктале. Шундый диктант игълан ителгән икән, үземне сынап карыйм әле. Ничек икән бу, була микән, мин онытмадым микән дигән теләк белән килдем. Әмма дә ләкин әле мин каушабрак торам. Менә язмамны, иншамны тикшергәннән соң ул ничегрәк килеп чыгар, аның билгесе нинди булыр. Һәр хәлдә минем яхшы бәягә өмет итәсем килә. Ни дисәң дә онытасы килми үзебезнең телне. Анда бит әле киләчәккә дә җиткерәсе бар. Ничек булыр белмим, анысы инде менә тикшерүчеләр кулында.